Гомер миннән дә узып бара. Язмышка язылганнарны йөрәгем сызып бара. Балама терәк өчен, оныклар сөяр өчен, дәртләнеп яшәр өчен җитәрлек әле көчем. Яратып яшәр өчен, яратып эшләр өчен, рәхмәт яусын Ходаема гомерләр биргән өчен. Яшәргә тырышам көннең сәгать кадерен белеп, авырлыкларына түзеп, шатлыгын күбрәк күреп. Балама терәк өчен, оныклар сөяр өчен, дәртләнеп яшәр өчен җитәрлек әле көчем. Яратып яшәр өчен, яратып эшләр өчен, рәхмәт яусын Ходаема гомерләр биргән өчен. Гомернең үтүе диләр, картлыкның җитүе. Җитәренә кадәр көтәм үкенечсез үтүен. Балама терәк өчен, оныклар сөяр өчен, дәртләнеп яшәр өчен җитәрлек әле көчем. Яратып яшәр өчен, яратып эшләр өчен, рәхмәт яусын Ходаема гомерләр биргән өчен. Балама терәк өчен, оныклар сөяр өчен, дәртләнеп яшәр өчен җитәрлек әле көчем. Яратып яшәр өчен, яратып эшләр өчен, рәхмәт яусын Ходаема гомерләр биргән өчен. Рәхмәт яусын Ходаема гомерләр биргән өчен, гомерләр биргән өчен. Йорт өстенә хуш исләр таратып, самавырын куйган кайнатып, мәтрүшкәле сәйдәр өстәлендә, үде орсак кебек өстәүнә. Ерсыктар, сыйрсыктар түгел, көмеш сәстәр түгел, ак пардар. Пардар эри, сыйрсыктар кайта, узган еллар кире кайтмастар. Еләк кебек кенә соктарыңды, сәйдәр эчеп иткә алырга. Юлга сыгам әсәй, куйса инде, осып кайтам һинең яныңа. Сәйдәрә куйыр кешем булыр да ул, сер куйдырыр кешем һин булмас. Кайтмас әле кайтуыңды көтеп, китмәс әле куанып тормас. Ерсыктыр, сыйрсыктыр түгел, көмеш сәстәр түгел, ак пардар. Пардар эри, сыйрсыктар кайта, узган еллар кире кайтмастар. Еләк кебек кенә соктарыңды, Тирмәләрдән мәхәббәт йортларың күтәрелде күккә, болытларга кадәр. Танымаслар иде бүгенгеңне синең, читтә йөргән җаннар кире кайтса әгәр. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Биектә, яктыда яулаган үрләрен, затлы да кыйммәтле халыклар дуслыгы. Олысы, кечесе, ерагы, якыны, бер имән тамыры, иминлек, ныклыгы. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Салаваттың кадәр батыр булмасам да, табигатьтең кадәр матур булмасам да, горурлыгым чиксез, газиз улың булып, җырларымда сине данлап җырласам да. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Кушылып сайрый кошлар курай көйләренә, мондый матур илләр диеп бездә генә. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Бал исе җилләрдә, мактала телләрдә минем туган илем Башкортостан. Минем туган илем Башкортостан. Өйдә яңа иде, бездә бала идек. Әткәемнең япь-яшь, япь-яшь чаклары. Бу дөньяда әле син барында, әткәй, ятим булмас туган, туган якларым. Кайтып килик, әткәй, тәпи эзләремнән кояш биеп торган изге тупсага, минем балачакка, синең яшьлекләргә шушы җырда гына булса да минем балачакка синең яшьлекләргә шушы җырда гына булса да кулдан эшләр китте диеп көрсенәсең узганнарны сагынып уйлар сызасың бик кадерле кешем булып кына әткәй йөрәгемне өзеп өзеп торасың кайтып килик әткәй тәпи эзләремнән кояш биеп торган тупыл төбенә минем балачакка синең яшьлекләргә шушы җырда гына булса да минем балачакка синең яшьлекләргә шушы җырда гына булса да. Олыгайган көннәр, көзләр инде көзләр, диюләр дөрес дип, әткәй кайгырма, Ходайга ялварам, әткәемне димен, саулыклардан гына зинһар аерма. Кайтып килик, әткәй, тәпи эзләремнән кояш биеп торган изге тупсага минем балачакка синең яшьлекләргә шушы җырда гына булса да кайтып килик әткәй тәпи эзләремнән кояш биеп торган изге тупсага минем балачакка синең яшьлекләргә шушы җырда гына булса да. Кунаклар, саумысыз, авылдашлар бәйрәменең капкалары, ишекләре ачык. Олы бәйрәмебезгә рәхим итегез, түргәрәк узыгыз. Шау-гөр килә киң болыннар, кырлар һәм су буйлары. Котлы булсын, милләттәшләр, саумысыз, авылдашлар бәйрәме. Бәйрәмебез барыгызга да миһербанлык, ныклы сәламәтлек, күңел көрлеге һәм искиткеч зур шатлыклар алып килсен. Ямьле булсын, шатлык килсен, горурлык торсын, саумысыз, авылдашлар бәйрәме! Хакимият башлыгы Зиятдинов Фәнил Ихсан улын рәхим итегез. Шулай ук Нуриәхметов Физел Зөфәр улын да сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле авылдашлар һәм кунаклар, бәйрәмебезне ачу һәм котлау өчен сүз Арбаш авыл хакимияте башлыгы Зиятдинов Фәнил Иксан улына бирәбез. Рәхим итегез. Дуслар, туганнар, без бик шатбыз. Сезне барыгызны да менә шул ямьле Чишмәрәкәй авылының, Аскын районы Чишмәрәкәй авылының менә шул урынында җыенда тәбрикләргә. Бүген 12 июль көне бу Русия көне. Менә без барыбыз да Россия гражданнары менә шундый бәйрәмдә җыелу үзе бер зур тантана. Бүген без барыбыз да менә шул ямьле урында җыелуның сәбәбе Томасыз авылдашлар дигән исем астындагы бәйрәм. Менә бу бәйрәмне инде без барыбыз да көтеп алдык. Көтеп алдык. Чөнки менә 16 елның март аенда актив депутатлар карары нигезендә шундый бәйрәм үткәрергә сөйләшелде һәм бөтен халык гөррә килеп менә шул бәйрәмгә әзерләнә башлады. Кемдер киртәсен яхшыртты, кемдер нәселен, җепләрен тагы да эзләде. Һәм менә без барыбыз да бүгенгесе көнне менә шул биремгә җыелганбыз. Хәзер сүзне авылыбызның мулласына бирәбез, шуннан тагы сүзне дәвам итәрмен. Әйдәгез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле килгән кунаклар, Әссәламу алейкум ва рахматулла баракату. Сезне бәйрәмнәр белән тәбрик итәм. Бүген шәҗәрә, шәҗәрә нәрсә дигән? Шәҗәрә ул агач дигән сүз. Бу шәҗәрә иң беренче кемнән башланган? Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң беренче шәҗәрә төзегән. Шуннан башлап Менә шул шәҗәрә бәйрәмнәре уздырыла. Пәйгамбәребезнең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе бар. Туганнар белән, күршеләр белән аралашыгыз, кунакка йөрешегез, бүләкләр бирешегез. Сез бер-берегезгә якынаерсыз дигән. Шуннан башлап, менә шул шәҗәрәләр Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән башлап, менә шул шәҗәрә бәйрәмнәре бара. Пәйгамбәребез әйткән, бер үзегезнең нәселегезне җиде буыныңызга кадәр белергә тиешсез. Җиде буыныңызга белергә тиешсез һәм дә аны һәрвакыт өйрәнеп торырга тиешсез. Менә шуның өчен дә, менә шуңардан башлап килеп, нәселләребезне онытмыйбыз. Шәҗәрәләр үткәреп киләбез. Безгә бүген дога кылырга кирәк. Нәселебезне булдырып, булдырган әби-бабайларга, әти-әниләргә, җиде буынга кадәр булган кыз һәм ир туганнарга. Кадерле авылдашлар, кунаклар, дога кылыйк, авылда яшәп, Авылны үстерергә, авылны яшәтергә булышкан һәм авыр эшләрдә булышырга әзер торган һәм менә менә шул шәҗәрәне әзерләп, оештырган авылдашларга, дога кылып, авылдан читтә торып, булышкан кешеләргә, мин әйтәсе килә инде бигрәк тә менә мәчет төзергә һәм дә бүтән төрле эшләргә булышкан кешеләргә, менә аерып әйтәсе килә, читтә яшәгән иң беренче Фидәл Зөфәр улына, шулай ук Мирзахан абый белән Разия апа балаларына, бигрәк тә Данис Калимулла, Калимуллин гаиләсенә. Шулай ук Хабиб абый белән Мөслим апа балаларына, бигрәк тә Әлфия белән Рөстәм кияүгә. Шулай ук дога кыласы килә Данис Әхсән улы, Илшат Талиб улы, Венер Фидаил улы, Шулай ук менә Мәскәр Халиулла улы гаиләсе, Муллагали улы Фәгыйль, Фокый Фәтхирахман улы, шулай ук Бариева Мәсмия, Хатмуллин Фәрәт абый, Хатмуллин Фәрәт абый менә бу якын тирәдә менә бу дөньядан китте. Шулай бик куанып менә шул төзелешкә кайтып, күреп йөреп менә шулай булышты. Шулай, менә шул кешеләргә дога кылырга кирәк. Шулай дога кылыйк, үткән шәҗәрәдә булып, бүген безнең арада булмаган туганнарга, менә барыгызның да исендәдер инде, үткән шәҗәрәдә мин Мәсәгут нәселен күрсәткән идем. Менә Гөлимхан абыйлар, Хамза абыйлар, шулай ук менә Әминә апалар. Менә безнең арада Саяпов Әхсән абый шушы ниткән Мәсәгут нәселен күрсәткән иде. Аллаһ Тәгалә аларның урыннары оҗмахта булсын, аларның да рухлары безнең арада булсын дип. Шулай ук дога кылыйк, бүген кайтасы килеп тә кайта алмаган авылдашларга, кардәшләргә. Дога кылыйк, бәйрәмнәребез яхшы гына үтеп, авылда бүтән афәтләр, авырлыклар, җил-давыллар булмасын дип. Аллаһ Тәгаләдән сорыйк. Хәзер берәр аят укып, Менә шуларга әйтеп киткәннәргә барысына да, барысына да дога кылып китәрбез. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләхи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Ияка нагъбуду ва ияка настаин. Ихдина сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гайрил магъдуби алейхим валад-даллин. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлиф лам мим. Заликәл китабу ла райба фи. Һудал лил муттакин. Аллазина юъминуна бил гайби юкыймуна ас-салата мимма разакнахум юнфикун. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ya Rabbim, үзеңнең ризалыгың өчен укылган аятларны, зикерләрне, салаватларны киң рәхмәтең белән кабул итеп алсаң иде. Укылган аятлардан, салаватлардан, зикерләрдән нәзер булган савапны сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм рухына, шулай ук атабыз Адәм, анабыз Хавадан алып, бүгенге көнгә кадәр килгән барча пәйгамбәрләрнең, әүлияләрнең, аларның рухларына ирештерсәң иде. Я Раббым, Бүгенге көнгә кадәр иман белән яшәгән, иманлы хәлләрендә синең мәңгелек каршыңа кайткан газиз әти-әниләребезнең, дәти-дәниләребезнең, кыз туган, ир туганнарыбызның җиде буыныбызга кадәр булган бөтен мәрхүм-мәрхүмәләребезнең рухларын ирештерсәң иде. Я Раббым, шулай ук үткән шәҗәрәдә булган һәм дә бүгенге көндә безнең арадан киткән мөселман кардәшләребезнең рухларын рухларын укыган аятларыбыз белән тынычландырып, рухларын Кыямәт көненә кадәр тыныч ятуларын насыйп итсәң иде. Я Раббым, Авылыбызга бүтән бәла-казалар, афәтләр китермәсәң иде. Я Раббым, бигрәк тә ут бәлаләреннән, су басулардан, зил-давыллардан сакласаң иде. Я Раббым, тазалыклар белән, исәнлекләр белән, иман белән мәчетләребезгә йөреп, Аллаһ Тәгаләгә якынаеп, озын гомерләр, мул тормышта яшәргә насыйп итсәң иде. Рабби җигални мукаммәт ва мин зарияти. Раббана такаббал дуа. Раббана фирли ва ли валидая ва ли муъминина яума якумул хисаб. Раббана атина фид дуня хасанатан фил ахирати хасанатан кина газабаннар. Бирахматика я архамар рахим. Аллаһу акбар. Аллаһ Тәгалә барыгызга да матур бәйрәмнәр булсын. Сезне Рамазан ае белән тәбрик итәм. Рамазан айлары әйбәт узсын, тазалыклар, исәнлекләр белән яшәргә насыйп булсын. Ассаламу алейкум, рахматулла, баракату. Таза исән булың. Кадерле кунаклар! Безнең Кишмерәкәй авылында бүгенге көнне 323 кеше яши. 102 йорт. Для информации намысы. Һәм менә шул 300 дән артык кеше бер гаилә булып, тату булып яшәп яталар. Безнең авыл кешеләре бик сәләтлеләр, уңганнар, тырышлар. Безнең авылдан чыккан кешеләр кайда гына булсалар да, кайда гына яшәсәләр дә, үзләрен бик яхшы яктан гына күрсәтәләр. Безнең авылда менә Аскын алсак, Чишмәрекәй дән чыккан кешеләр, любой организациядә эшлиләр һәм һәрберсе алар хөрмәткә лаеклы кешеләр һәм һәрбер җитәкчеләр Чишмәүрекәй авылыннан чыккан кешеләр турында һәрвакыт яхшы уйда. Алар арасында менә дигән җитәкчеләр дә бар, эшчеләр, яхшы әниләр, яхшы әтиләр, яхшы балалар. Хәтта менә Башкортстан Республикасының җитәкчесе Рөстәм Зәкиевич Хамитов Тамырлары белән безнең авылдан чыккан. Шулай да безнең туган ягыбыз бик бай. Бигрәк тә билгеләп үтәсе килә инде бүгенге көндә шул авылда яшәгән халыкны. Менә алар яшәгән халык. Алар туган нигезләрен корытмыйча, авылны саклап, туганнарын кунакка чакырып, матур итеп яшәп яталар. Менә күп кунаклар киләләр, районнан килгән кешеләр. Һәрвакытта да инде әйтәләр, менә Чишмерекәй авылы төзек, урамнары тигез, киртәләре алмаган дип. Чынлап та безнең авылыбыз бик матур, чөнки без барыбыз да шуның өстендә тырышып эшлибез. Бүгенгесе көнне безнең авылда, авыл территориясендә, сельсовет территориясендә әйтсәм инде, сельхозпредприятие Урал яшәп килә. Башлангыч мәктәп, клуб, фельдшер пункты, шәхси магазиннар, юлдаш магазины халыкның көнкүрешен яхшыртып, матурлап эшләп яталар. Авылыбызның уңган халкы бөтен эшне башкара. Так, әйтеп үттем инде, 2016 елның март аенда авыл активы депутатлары карары нигезендә инде менә шул бәйрәмгә әзерлек башланды. Авылның яше дә, олысы да бәйрәмгә әзерләнде. Кем шәҗәрә өстендә эшләде, кем концерт программасын әзерләде, кем койма койды, кем менә шул мәйданны әзерләде. Менә авылыбызның хөрмәтле кешесе Зарипов Рәдиф Хазмиевич Хазми улы менә берничә дистә ел инде авылның шәҗәрәсен төзи. Һәм ана тегендә булган ана шәҗәрә агачлары дип әйтик инде ул аның җимеше булып тора. Ну, аның ярдәмчеләре дә бар, ну, күп зур эш эшләнә именно Рәфис абый хезмәте күп эш башкара инде. Бу бәйрәмне әзерләгәндә күп кеше үзләренең көчләрен салдылар. Кемнедер әйтеп, кемнедер калдырырга ярамый кебек инде. Хозяйственный эшләрдә менә катнашучы кешеләрне әйтеп китәр идем менә Закирҗанов Радик, Җангиров Марсель, Аскаров Җәлил, Зиятдинов Наил. Ну, барысын да санап бетереп булмый. Күп кеше менә көчләрен салдылар. Шулай ук финанс ярдәм күрсәтүчеләр, бу СПК Урал, шәхси эшкуарыбыз менә Аскын яшәгән Минегалиев Данис, Нурисламов Дамир, Фазлетдинов Илвир, шәхси эшкуарлар Зиангирова Фәрзинә, Султанова Гөлшат, Султангирова Зәлифә, Ахтямова Людмила, алар финанс ярдәм күрсәттеләр. Һәм менә безнең бәйрәм башланып китә, монда концерт программалары булыр, ә менә арткы якта инде спорт ярышлары булыр. Аларны бүләкләү өчен менә бүләкләргә финанс менә алар күрсәттеләр инде. Авылыбыз картая төшсә дә инде чагыштырмаса, чагыштырмаса инде. Картлар, конечно, арта тора. Но шулай булса да, менә төзелгән йортларыбыз бар, яшьләр. Менә әйтеп китәсе, менә Сафин Булат өйләнде, өй алып чыктылар, балалары бар. Менә шундый яшьләр күбрәк булса, авылыбыз тагы да ямьлерәк булыр инде. Сүземне кыскартып, барыгызны да менә шул бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Күңелле ял итегез һәм менә шулай менә еллар, дистәләр буе очрашмаган дусларыгыз, классташларыгыз, туганнарыгыз белән аралашыгыз. Бу бәйрәм инде сезгә тагы да этәргеч булып торган булсын инде. Менә шундый катнашып торырга, аралашып торырга безне барыбызны да якынайтсын. Бәйрәм белән. Хәзер сүзне Илмир Закановичка бирәбез. Котлау өчен. Исәнмесез, кадерле авылдашлар, дуслар, туганнар һәм килгән кунаклар. Рөхсәт итегез сезне Урал авыл кооперативы исеменнән бәйрәм белән котларга. Менә иптәшләр үзегез күреп торасыз, быел инде совет карары буенча карары белән инде Сабан туй формасында түгел, Орбашта, ә бүген Чишмә Бәләкәй авылында үткәрергә менә шундый уй, уй туды инде. Кайда гына, нинди генә формада, формада үткәрсәк тә, үткәрсәк тә инде Орбаш белән Чишмә авылы алар бер, бер булып яшиләр, бер булып эшлиләр. Алар инде Урал колхозының басуларында иген үстереп, фермаларында мал үстереп, бергә туганлашып, дуслашып, менә шулай яшәп яталар. Орбаш белән Чишмә авыл халкын Фәнил Исанович әйтеп китте инде, кайда гына булса да, берсе дә әле хурлап сөйләгәннәре юк. Алар уңган, тырыш, тырыш халык төпләнгән безнең төбәктә инде. Шулар аркасында, шулар аркасында инде менә әле безнең территориядә Урал кооперативы эшләп килә, шул кешеләр белән бергә. Ә инде менә район буенча гына алсагыз да, күпме хозяйстволар таралып бетте, аларның хәзер исемнәре дә юк. Быелгысы елны да иптәшләр, шул ук кеше, шул ук Орбаш белән Чишмә авыл халкы белән берлектә чәчү кампаниясе кыска срокта сыйфатлы башкарылып, башкарылып чыкты. Без инде үзебез менә шул халыклар алдагы көннәрдә инде Урал исеменә тап төшермәбез, Орбаш белән Чишмә исеменә тап төшермәбез дип ышанасы килә. Бәйрәм белән барыгызны да! Дуслар, туганнар, классташларым, бүген безнең авылда нинди зур бәйрәм! Рөхсәт итегез шушындый тулмысыз авылдашлар бәйрәме хөрмәтеннән сәламләргә, чын күңелдән кайнар котларга. Вакытларын табып кайта алган авыл халкына, классташларыма зур рәхмәтмен. Ел да шушы бәйрәмнәр кабатланып торсын, дөньялар тыныч булсын, туган авылларына авылдашлар ешрак кайтсыннар. Шушы бәйрәмне оештыруда ярдәм иткән барлык кешеләргә, шулай ук Фәнил Иксан улына зур рәхмәтлемен. Мин менә шул авылда туып үстем, менә шушы мәктәптә укыдым. Бүгенге көндә балаларга, яшьләргә, шулай ук гаиләләргә, Афган һәм Чечня сугышында булган егетләргә психолог ярдәм күрсәтү эшендә эшлимен. Үзем психолог булып эшлим. Шулай ук безнең районыбыздан 102 афганец Афган сугышында катнаша. Әлеге көндә 58-е безнең районыбызда яшиләр. Безнең авылдан Шарафетдинов Ильяс Нәгыйм улы белән Ахметшин Фәрит Гаднан улы бу сугышта катнаша. Алар Шарафетдинов Ильяс абый Кызыл орден медале белән бүләкләнә. Ахметшин Фәрит абый За отвагу медале белән бүләкләнә. Аларга Аскын районында 2015 елда памятник ачыла. Ветеранам афганских и локальных войн дип атала. Шулай ук район советы карары буенча йолдызлар куела Афганистанның 58 өенә. Каждыйына кызыл йолдыз куела. Ике ел буе мин менә шул эштә афганецлар белән эшләп, документлар, фотоларын, биографияларын җыеп, үзем авторы, үзем эшләгән китабымны бүген бүләк итәсем килә. Китап чыгардым. Бу китапны чыгаруга миңәргә Фларид Фоат улы Усманов ярдәм итте. Аңа зур рәхмәтлемен. Библиотека белән мәктәпкә бүләк итәсем килә үземнең китабымны. Бүген ялларыгыз күңелле үтсен. Исәнмесез, авылдашлар! Сезне зур бәйрәм белән! Сезгә тазалык, саулык, шулай кайтып йөрегез, шулай җыелыйк, авылны бетермик, шул мәчеткә дә йөрик, шулай. Рәхмәт. Әйбәт була инде ул. Күп эшләр эшләүче, менә берничә дистә еллар инде хәзер ул авылыбызның тарихын буенча эшли. Һәрбер нәселнең шәҗәрәсен эшләде. Бу бик зур көч таләп итә. Күп документлар белән дә һәм болай информация бик күп анарда. Менә хәзер үзенең информациясе белән чыгыш ясаячак Рәфис абый. Иптәшләр, мөмкин булса тынычланыгыз, тавышланмыйча гына бер 20 минут мине тыңларсыз. Әйе. Исәнмесез, авылдашлар, кадерле кунаклар. Һәрбер кеше үзенең тормыш юлын белгән кебек, Үзенең туган ягының, авылының, ата-бабаларының тарихын да белергә тиештер. Мин сезгә бүген Чишмәүрәкәй авылының тарихын тасвирларга тырышырмын. Бу тарих ниндидер китаптан күчерелеп язылмады, ә булган документларга, олыларның сөйләвенә нигезләнеп төзелде. Берничә ул вакыттагы башкорт һәм рус җирлегендәге хәлгә тукталыйк. 18 гасыр башлары. Башкорт җирлегендә әле бер урында, әле икенче урында баш күтәрүләр, аларны патша гаскәрләре тарафыннан бастырулар, үтерешләр, сөргенгә озатулар һәм башка чаралар бара. Без яшәгән урын ул вакытта Уфа, соңрак Оренбург губерниясе, Бирск өязе, Сунлар волосты Бойко тюбына караган. Монда башкортлар яшәгән һәм Җирдә дә башкортларныкы булган. Җир дә башкортларныкы булган. Җир белән община идарә иткән. Алар үзләренә күпмедер иген үстергәннәр, урман кискәннәр, мал караганнар, бигрәк тә аучылык һәм кортчылык белән шөгыльләнгәннәр. Боларның барысы өчен дә салым, налог түләгәннәр. Әгәр дә салымнарын түли алмасалар, Хуҗалыктагы эшләре бармаса, җирне тартып алганнар һәм җирсез башкортлар барлыкка килгән. Так, тыңлаучы юк бугай монда. Так, минем дәрестә бер чебен тавышы да ишетелә иде. Бер тавыш түгел, пожалуйста. Кирәк булса, кирәкмәгән кешеләр тавышланмагыз. Патша Иван Грозный турыннан башлап, татарларны, Мишәрләр, мишәрләрне һәм рус динендә булмаган башка телдәге халыкларны мәҗбүри православияле христиан диненә күчерү башланган, яки безнекечә чукындыру. Ләкин башкортлар үз теләкләре белән рус хөкүмәтенә кушылганда, 1554-57 еллар, килешүдә башкортларның диненә тимәскә дигән шарт була. Ләкин вакыт узу белән Петр I чорында, 17 гасырның азакларыннан, башкортларны да мәҗбүри христиан диненә күчерү башлана. Менә шул сәбәпләр кешеләрне икенче урынга күчеп китәргә мәҗбүр иткәннәр. Җирсез башкортлар икенче урынга барып, вотчинниклардан яшәп торыр өчен җир сораганнар. Община аларга килешү төзеп, җир бүлеп биргән. Мондый башкортларны типтәр дип атаганнар. Әгәр дә җирсез башкорт икенче волостьтан килгән булса, аны килмешәк, үзенең волостеннан булса, Әтәмбәй дип атап атый торган да булганнар. Шулай ук хөкүмәттә хезмәт итүче служивый яки хәрби мишер татарларны мишерлар, ә соңыннан мишәрләр дип йөрткәннәр. Безнең ата-бабалар өченче яки дүртенче мишер кантонына кергән. Ярар. Аларга да җир бүлеп биргәннәр. Ярар. 1723 ел берничә җирсез башкорт типтәрләр Сунлар волостының Бойко тюбасына җир сорап киләләр. Килешү төзеп, аларга җир бүлеп бирәләр. Килешүдә җирнең чикләре күрсәтелә, нинди урында урман кисәргә, печән чабарга мөмкин икәне әйтелә. Аучылык һәм кортчылык, бортничество, агачны кисеп уеп, бал кортларын урнаштыру белән шөгыльләндерүскә. Бу типтәрләр Ор елгасы буена урнашалар. Урыны хәзерге Чишмә Үрәкәй фермасыннан Арбаш фермасына кергәндәге күпернең уң ягындагы җир. Авылга Яңа Солтангул дигән исем бирәләр. Ул вакытта Солтангул, ә хәзерге Иске Солтангул дип, Чокал авылыннан Ор елгасы аша чыгып, елганың уң як тау башында урнашкан авыл атала. Ләкин Яңа Солтангул урыны яшәр өчен уңайлы булмый. Чөнки монда Курас-Орбаш юлы уза һәм бу юлдан Себер тарафларына сөргенгә, Аскын пересыльный төрмәсенә этап белән озатылган тоткыннар авыл халкына еш кына зыян китерә торган булганнар. Икенче сәбәбе дә булган. Килешү буенча бирелгән җир әлеге Чишмә-Үрәкәй җиренә тәңгәл килгән яки Артакул авылы җире белән чикләшкән. Моңа Артакул руслары бик риза булмаган. Риваятлар буенча килешү документы Рәҗәп дигән кешедә булган. Артакул руслары Рәҗәпне тукмап үтерәләр һәм килешү документын үз кулларына төшерәләр. Шулай итеп, Яңа Солтангул кешеләре җиргә хокук биргән документсыз калалар. Бу фаҗигале эш хәзерге Даман урынында булган, элеккеге заманда Рәҗәп кус дип йөртәләр иде. 1753 елда килешүне яңадан төзиләр. Эчтәлеге шул ук кала. Бу договорда Үрәкәй, Кичәй дигән авыллар искә алына. Икенче килешүгә Үрекәй авылы кешеләре Гомәр Үрекәев һәм Сәет Сталиннар кул куя. Патша вакытыннан башлап халык санын исәпкә алу барган перепись населения. Ул вакытта аның исеме Ревизская сказка дип аталган. Якынча 15-16 елда шундый бер чара үткәрелгән. Беренче, өченче җан исәпләре Мәскәүгә җибәрелгән. Дүртенче, тугызынчы җан исәпләре Уфада тарих архивында саклана һәм Аскын район хакимиятендә Бишенче, унынчы перепислар бар. Кызганычка каршы, дүртенче перепись 1783 елгы янган Уфада. Хәзерге шул переписларга тукталыйк һәм авылга беренче нигез салучылар белән танышыйк. 1795 ел. Авылның исеме Чишмы, татарча Чишмә булсын. Димәк, Яңы Солтангулдан күчкәннәр. Бу елны авылда 19 ир, 15 хатын-кыз, Барлыгы 34 кеше яшәгән. Хәзер исем шәрешләренә күчик. Авылның иң олы кешесе Мөкмин Уразаев. Аңа 100 яшь, хатыны Гөлнара 43 яшь. Мөкмин Уразаев икенче переписка да бар, аңа 116 яшь. Ә инде өченчесендә юк. Яки Мөкмин 116, 123 яшькә тиклем яшәргә яшәгәндер. Быел БСТда сөйлиләр иде, Башкортстан Республикасында иң олы кешегә 116 яшь дип. Ә Мөкмин 116-дан күбрәк яшәгән. Мөкминнең энесе Җиһан 75 яшь, аның 3 малае бар. Җиһан 88 яшендә үлә, ә малайлары 1829 елда үлеп бетәләр. Шулай итеп, Уразаевлар гаиләсе авылда киң таралыш алмый. Икенче гаилә. Мөхәммәт Хәмид Салимов, 50 яшь, бер яшәгән 1745 и 1811 белән 33 еллар арасы. Бу гаилә Мишкә районы Өрьяда авылыннан килгән булырга тиеш. Авылда Хәмиттән таралган гаиләләр Буҗыр нәселе дип аталган. Шуның өчен авылда Буҗыр, Пуҗыр урамы да бар. Ни өчен Буҗыр? дигән сорау туа. Ата-бабаларыбыздан калган сүз. Бу нәсел бик уңган булган ди. Эшкә урак урырга кешедән алга киткәннәр һәм калган эшкә килгән кешеләр алар кешеләрдән алар катып иген эченә кереп катканнар. Узучылар аларга әнә бузырлар, бузыр кошлары дип уза торган булганнар. Шуңардан пуҗыр нәселе калган. Бүгенге көндә бу нәселне дәвам иттерүчеләр Аскаровлар, Зариповлар, Муллаеровлар, Махмутов Фәнисләр, Аслямов Фәнзөйләр, Шагиев Азатлар, Аскында Фатхуллиннар, Зигануровлар, Каракүлдә Фазлинуровлар, Уфада Хәмитов Рөстәм Закиевич, Бакиевлар, Маталыда Нурәхметов гаиләләре. Бу авылыбызның иң зур нәселләренең берсе. Бу нәселнең шәҗәрәсен Аскаров Фәхрихан бабай төзегән иде. Ә бүген аның улы Фокый Аскаров үзенең нәселе турында китап язган. Бик бай эчтәлекле китап. Афәрин, Фокый абый. Өченче, Мөхәммәт Рәхим. 1751-1824 елларны яшәгән. Мөхәммәтҗан 1760-1845 елларны и Мөхәммәтгали 1783 елны. Перепись тик 1859 елга кадәр генә. Аңардан соң точный данныйлар юк. Бу Башировлар. Менә Бәшәр нәселе куелган инде. Так. Бу гаилә бәлки Ягүлдедән күчеп килгән мишәр халкыннан булгандыр, чөнки 1782 елны башкортлар договоры буенча Чишмәгә Ягүлдедән мишәрләр күчкән. Бәшәр нәселе бик нык таралган. Бүген авылыбызда бу нәселгә егермедән артык гаилә керә. Миннегалиевлар, Ганиятовлар, Мухаметзянов Мәдехәтләр, Ибраһимов Айдарлар, Зиангиров Марселләр, Нурухмәтов Котбиәхмәтләр, Дәүләтшиннар, Закировлар, Ахматшиннар, Сәлимгәрәевлар, Сафаров Кадимнәр, Мостафин Факабрар бабайлар, Саяпов Мирзахан абыйлар, Орхул абыйлар, Гиндуллин Әхмәтләр һәм башкалар. Дүртенче гаилә. Мин пока сөйлим 1795 елны га кергән переписьны. Беренче авылны урнаштырган, нигез салган кешеләрне. Дүртенче гаилә Бакый Сапаев 1773-1824 елларны яшәгән. Бу нәселне авылда Сакай нәселе диләр. Дөрес булса, Бакый Якүнәдән мари милләтле халыктан булган диләр. Ләкин авылда таралган Бахтый Шәйхетдин муллада ялчы булып эшләгән дигән фаразлар дөрескә килми. Үткәнендә шулай дип сөйләгән идек. Менә хәзер дөресләп сөйлибез инде, елы белән. Чөнки Бахтый 1824 ел, елда үлә, ә Шәйхетдин туа 1844 елда. Бу нәселдә киң таралган Ахмадуллиннар, Рахматуллиннар, Шаймуллиннар, Гарифуллин Флоридлар, Исмәгъзамовлар, Нуриханов Илдуслар, Солтанай авылыннан Самигуллиннар, Халитовлар, Рахматуллиннар һәм башка гаиләләр. 1795 елга кереп, калган кешеләрнең кайсылары Яңа Солтангулдан менгәннәрдер, кайберләре күрше Кичәй авылыннан, бәлки башка урыннардан килгәннәрдер. Билгесез. Әмма ләкин бу гаиләләр Чишмә-Үрәкәй авылына беренче нигез салучылар. Авылның барлыкка килү вакыты унсигезенче гасырның беренче яртысына, 1723 1753 еллар арасына туры килә. Бу договорлар еллары. Әгәр дә беренче договорны алсак, бу 1723 ел. Шулай булгач, тагын җиде елдан, ягъни 2023 елда авылыбызның зур тантанасы 300 еллыклы юбилее булачак. Күрше авыллар Арбаш 1702 елны төзелә башлаган, Кучан 1718 елны. 1811 елда халык исәбен алу. Авылның исеме Чишмә. Барлыгы сигез гаиләдә 30 кеше яши. Авылга 1807 елны Бойкобаштан Масагунның өч малае килә. Болар инде мишәр милләтле халыктан була. Фәретдин 1780 елда туган, Нәҗметдин 1782 елгы, Насыртдин 1790 елгы. Масагутовлар Бойкобашта да күп кала. Шулай булгач, бу бик ишле нәсел була. Соңыдан Хәйретдин, ясавыл, Нәҗметдин, ясавыл сотник, ясавыл капитан чины хәрби кешеләр булалар. Ә Насыртдин указлы мулла була. Бу гаиләдә авылда бик нык тарала. Бүгенге көннәрдә бу нәселне дәвам иттерүчеләр Зиятдиновлар. Так, Зиятдинов Мәснәви дип язам инде. Фозетдинов Әсхәт, Нурмухаметов Сәлим, Саяпов Магафур, Саяпов Насыртдинның оныклары, Нурсан, Дамир, Гатауллиннар, Закирзянов Радик, Шарафутдиновлар, Хусайнов Сәид оныклары, Шәйхетдиновлар, Харис һәм Балхис Хасановлар, Шакиров Асаф, Мухаметзянов Сабин, Кәшби, Марат Махмутовлар, әнисе ягыннан, Каюмов Фәнис һәм башкалар. 1833 елда халык исәбен алу. Авылда 91 кешедән торган 13 гаилә яши. Авылның исеме Чишмә Үрекәй. Хәзер Чишмә Үрәкәй дип авылыбызның исемен кайдан килеп чыккан икән дигән сорауга җавап бирик. Авылга Авылга башта Чишмә дигән исем кушалар, чөнки бу урында бик матур һәм көчле чишмә агып ята, хәзерге авыл уртасында. Ләкин Чишмә исемле авыллар тирә-якта бик күп була. Иштирәк Чишмә, Балтач районында, Зирекле Чишмә, Мунчадар, Альфой Ключ, Чишмәле Күл, Күнгәк янында, Аскын районында. Шушы авыллар барысы да башта Чишмә исемен йөртәләр. Буталчыклар килеп чыкмасын өчен, үзенчәлекле авыллар бер-берсеннән аерылып торсын өчен, аларның исемнәрен азрак үзгәртергә кирәк булган. Ә безнең Чишмә авылы элеккеге Үрекәй авылы урынына утырган, шулай булгач, Чишмә Үрекәй дигән исем кушылган. Соңрак, соңрак Чишмә Үрекәй заманнар җилендә шомарып, Чишмә Үрәкәй исемен алган. Тагын 1833 елгы переписьтагы мәгълүматларга күз салыйк. Авылыбызга 1918 елда Ергөлде авылыннан указлы азанчы Халик Амиров 1787-1839 елларда яшәгән гаиләсе күчеп килә. Халикның әтисе Әмир Каримов 1744 1822 елларда Ягүлдедә үлә. Шулай итеп, менә Габделкарим дигән ана нәсел менә шул 1800 то есть, әйе, 1818 елны авылыбызга күчеп килә. Халик Амировның өч малае була. Камалетдин, гаиләсе булмый. Җалалетдин, 1815-56 елларны яшәгән, Фазлетдин 1824 елгы. Җалалетдиннән туалар Аглетдин, Сагади Ваккас, Султан Махмуд һәм тагын өч кыз була. Фазлетдиннән туалар Балагетдин, Мөгелетдин, Зиятдин, Садырдин. Бу кешеләр дә бик зур нәселгә әверелә. Болар Ахкам Галихан, Аскарова Тәслимә, Гөлимшин Милек, Бадрдиновлар, Махмутова Ләйсә, Давутовлар, Бахатдинов Валинурлар, Ислам, Исламзаев Әмирҗаннар әнисе ягыннан, Исламов Әхмәтнәби бабай, Султанов Муллагали, Махмутов Мулланур, Ахматшин Әнәс әнисе ягыннан, Зиятдиновлар, Фәнил, Рәхан, Әдһәм, Илюс, Садрдинов Винир, Таипов Ихсан һәм башка, һәм башкалар. Соңгы елларда авылыбызга Сахабуддинов нәселе өстәлә. Бездә булган соңгы перепись 1859 ел. Бу нәселнең кайдан килгәне һәм килү еллары билгесез. Сахабуддинов үзе 1921 елда үлгән. Бу нәселгә кергән гаиләләрнең кайберләре Сахабуддинов Фатирахман, Акка Ханган, Нургали Ковой, Шагиев Хафиз, Кашабутдинов Кашабутдин балалары Хаҗи Әкбәр, Корбан, Саҗидә, Имаметдин, Мөхетдин, Могизә, Зарифа Маталы авылына күчеп киткәннәр 1950 елларда. Хатмуллин Рафик әнисе ягыннан, Зарипова Нәзәһәт әтисе ягыннан, Муллаяров Фәнәви әнисе ягыннан, Муллаяров Сәлимхан әнисе ягыннан һәм башкалар. Габдел Шафи нәселе. Бу нәсел олыларының сөйләве буенча Курт-Бакча Иткүлек артында Шалтан Куак дигән урында яшәгәннәр. Милләтләре буенча чуаш милләтле Так. Чуаш милләтле халыктан булганнар диләр. 1859 елдан соң алар Чишмә Үрәкәйгә күчеп килгәннәр һәм Чуаш, хәзерге Габдулла Тукай исемен йөрткән урамның түбән өлешенә урнашканнар. Бу нәселдән таралучылар Шагиевлар, Фатих Гафиф Гафур, Шагиев Галихан кызы Мөсәллия, Мөсәллия Сафарова, Хабировалар, Хатифә, Нәгыймә, Камилә, Шорохова авылында яшәүче Миргалиев Молҗанның әнисе, Гиндуллина Әлфәтнең әтисе Галим, Садовой Алик, әнисе ягыннан һәм башкалар. Шулай итеп, хәзерге вакытта Чишмәүркәй авылының җиде зур нәселенең җиде шәҗәрәсе төзелгән. Болар Канзафар, Бактый Сапаев, Бәшир, Мәсагут, Әмир Каримов, Сахабутдин, Габделшаһи нәселләренең шәҗәрәсе. Шушы, шушы шәҗәрәләр, шәҗәрәләр Ун-унбер буынга җитә. Боларның кайберләре авылыбызның мәдәният йортында урын алды. 2008 нче елда узган Шәҗәрә бәйрәменнән соң, шуны әйтеп үтәргә кирәк, быелгы Саумысыз авылдашлар бәйрәме үткән Шәҗәрә бәйрәменнән аерылып тора. Әгәр дә 2008 нче елда зурайтылып төзелгән шәҗәрәләр ата-бабаларыбыздан телдән-телгә килеп, егерменче буатта язылып калып, бәлки исән булган олы яшьтәге авылдашларыбыздан сорашып язылган булса, быелгысы, 2016 нчы елгысы, унсигезенче, унтугызынчы гасырларның 1795 нче, 1859 нчы елларында Рәсәй патшалыгы тарафыннан үткәрелгән биш халык санын исәпкә алу перепись нигезендә төзелде. Кешеләр исеме татарчага үзгәртелмәде. Бу, әлбәттә, иң төгәл эш бүгенге көнгә. Авылыбызда тагын баурак нәселләр бар. Якынча мәгълүматлар буенча 6-7 буыннан торган. Мәсәлән, Камалов Кәтиев нәселе тоже эшләнгән. Монда куелмаган. Хатбуллин Рафик, Мостафин Мәүлетҗан нәселләре. Болар авылыбызга 1859 нчы елдан соң килеп урнашкан кешеләр. Чишмәүрәкәй авылыбызда халык саны, гаиләләрнең үсеше бик тигез бармаган. Әгәр дә 1850 нче елны 142 кеше 23 гаиләдә яшәсә, 1920 нче елны авылыбызда 768 кеше яшәгән. Ә бүген инде 320 кеше дидек. Шулардан 80 кеше пенсионер. Так. Чишмәрәкәй авылы алып торган җирнең мәйданы зурдан түгел. Утын кисәргә, урманы, көтүлек, печән чабу өчен болыны, балык тотарга елгасы юк. Шушы сәбәпләр аркасында авылдашларыбызның кайберәүләре күченеп китәргә мәҗбүр булган. Колхозларга берләштерү башлангач, 1930 нчы елларны, 26 нчы ел дип тә әйтәләр инде, бер дистәгә якын гаилә Балтач районы Яңа Штәндек авылына, Кызыл Күл авылларына күчеп китә. 1949 нчы елда авылыбызда Булган зур янгыннан соң дистәдән артык гаилә Моталы авылына күчеп төпләнә. 1970 нче еллар башында Татарстанга да байтак гаилә күчә. Авылыбызның тарихы берничә кисәктән тора. Бик бай, кызыклы, бик зур инде ул. Сезне ялыктырмас өчен, аның беренче кисәген шуның белән тәмамлыйк. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Барыбыз да сау-сәламәт, имин булыйк. Әгәр дә кемдәдер яңа мәгълүматлар булса, әйтегез, язып калдырыгыз, өстәрбез. Рәхмәт тыңлавыгыз өчен. Бәйрәм көн булгач шулай инде, соңгысы авылдашлар. Күптән, конечно, очрашып булмый. Күпләрне хәзер танып булмый. Но менә шулай сирәк булса да күрешәбез, очрашабыз. Тагын бер Хәзмишкә теге төзәтмә кертергә икән. Бик зур итеп әйтте, китап язган дип. Китап түгел ул, конечно, шунда истә калганнар, үзем белгәннәр, нәселебез турында үзем белгән әзрәк тарих, шул гына. Анда алай зур итеп әйтерлек бүгенлек юк. Но бүген бүген әйтәсем килә нәрсә. Авылыбыз действительно әнә шулай күптәнге тарихлы Ул өйдә яшьтән шунда үсеп, олы гына кешеләр белән аралашырга туры килде. Шуларга бүген үземнең выступление шуларны искә алырга багышларга тырышам. Башлап, конечно, бик зур рәхмәтлебез үзебезнең әти-әниләргә. Бик матур тәрбия бирделәр. Матур итеп үстерделәр. Без биш малай үстек. Барыбыз да әйбәт кенә тормыш башлаган идек, конечно. Бишенче соңрак үтеп барды, ашыкты. Шулай, ну, калганнарын. Ну, мин тагын Искә аласым килә авылның олы кешеләре. Кем без бала чакта, кем безне ат атланырга өйрәткән, кем арба чана җигәргә өйрәткән. Менә шулар һәрвакыт хәтердә, истә. Шуларны бүген дә истә, хәтергә искә төшереп китәсем килә. Шул исәптән элек без үскәндә еще без бәләкәй вакытта авылда дүрт бригада була торган иде. Без четвертыйга керә идек. Конечно, анда Янып бәләкәй булып калдык. Без йөри башлаганда первый бригада Сәлим Гизмиләр, Рухат абзыйлар, менә шулар безне тойлар өйрәтергә, атлар җигәргә өйрәткән кешеләр. Ә соңыннан бригаданы куштылар второй белән, второйда тагын Мирзахан абыйлар, Әфхан абыйлар, менә шулар безне эшкә өйрәтеп үстерделәр. Шул арадан укый торабыз инде бишенче, дүртенче класстан башлап колхозда шулай төрле эшләрдә катнашырга туры килде. Башта тоз, лоз ташып, туфрак ташып шулай, төрле ат күп булды, ат эшләре. Шуңа ул кешеләр, эш өйрәткән кешеләргә минем рәхмәтем бик зур. Һәм аларның балаларына, ниләренә сәлам әйтәсем килә шулай үземнең исемнән. Но тагын, конечно, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әхмәдуллин Гафур абыйга алтынчы классны бетереп кенә чыккан баланы үзенә помощник бригадиры итеп урнаштырды. Теге 2 метрлы үлчи торган таякка буем да җитми торган. Но менә ул басуларда әбиләр апалар ура-уралар мин шуларны үлчим. Алар, кажется, мине алдыйлар икән. Иртән киләләр дә теге бәйләгән арышны күчереп куялар артка табан. Соңыннан аны мин уже үскәч, аралаша башлагач, сөйләп көлә торган булдылар. Менә шулай эшкә өйрәттеләр. Гафур конечно, шулай бригадир булырга, апалар алданырга, алдатмаска. Шулай тоже үзе мәктәп, тормыш мәктәбе, менә шулар истә һәрвакыт. Әзрәк үсә төшкәч, Нуртдин абыйлар, Васил абыйлар, Әсхәт абыйлар, шулар белән урман кисәм дисәң, зурайтылган инде анда без, во-первых, яшьрәк булдык, но барыбер Дәүләт авыл кырыннан, Петропавловка кырыннан, шунда кабык ташып, мунчала батырып, яфрак ташып, шундый эшләрдә эшләргә туры килде. Ул арада еще, конечно, Сәетхан бабай, Гатият бабай, минем һәрвакыт аларны эшкә өйрәткән, мине эшкә өйрәткән абыйлар, бабайлар иде инде шуларга, аларга рәхмәтлемен. Аннан соң радиоларда Галихан абзый белән авылда беренче радио, телефон үткәргән вакытларда телефон баганалары ташып йөрдек җәйләр буе. Ул багананы җибәрәләр шул Петропавловка кырыннан алып кайтырга. Анда ерак, пычрак көз көне. Без аны то Чилектән, то Кучан кырыннан, то куян барып шунда кисеп алып кайтабыз да шулай авылга булышлык телефон, радио үткәрешергә. Менә шулай үтте яшьлекләр. Шуннан соң укып тракторист, мәктәп беттек, теге укып тракторист булдым. Менә шул вакытта, конечно, күбрәк олы трактористлар ул. Муллагали абыйга, Султанов Муллагали абый безнең бригадир була инде. Бүген дә мин аны шулай уйлап торып, сокланып куям аның шундый дипломатичный кеше булганына. Мин аның тиргәшкәнен белмим. Все-таки коллектив зур гына идек бит инде. Төрле кешеләр бар була торган. Без бала чага дигән дә яшьләр. Төрлечә шунда тәртиптә бозып ташлаганбыздыр инде. Но безгә беркайчан да кыен сүз килмәде. Ул гына түгел, Манзум апа безнең һәрвакыт Муллагали абый булмаса, то тегесен сорап керәбез, монысын сорап керәбез, запчастлар, өйләр шулай һәрвакыт ярдәм итә торганнар иде. Трактористлардан, конечно, беренче елларда без Әдһәм күрше белән Нати тракторында эшләдек бер ел. Анда Гыйлемхан абый, Хәбиб абый, Фәйзрахман абый, Валимур абый, шуннан Гафурҗан абый белән Кәтиб абый, алар тоже икесе бер Натида эшләделәр, без ике Нати тракторында йөрдек. Алар вот эшкә өйрәттеләр, тракторист булырга өйрәттеләр. Соңрак, конечно, Белорус тракторында азрак эшләп алдым. Анда Шәйхетдинов Фидай абый белән кукуруз үстерергә өйрәндек. Анда, конечно, әзрәк ниндидер өлгешләр булды инде районда. Таный башладылар комсомоллар, яшьләр арасында, район комсомольцлары арасында лучший молодой механизатор дигән исемнәр биргәннәр вакытында. Шуннан армия, 3 ел армиядә хезмәт итәргә туры килде. Армиядән партия сафларына кереп кайттым. Шуннан кайткач, мин дә көтмәгәнчә, уже мәктәп бетереп, 10 ел үткәннән соң, 10 ел, 6 ел колхоз, армияләрдән соң, райком партиягә эшкә чакырдылар. Шулай иде анда кереп китеп, 22 ел гомерем Аскан райком партиясендә үтеп китте. Шул арада Свердловский шәһәрендә югары партия мәктәбе бетереп кайттык. Казан авылында эшләдек. Секретарь партком совхозы булып. Шуннан соңдан монда яңадан Аскында эшләп, аннан 87 елны Агыйдел шәһәренә күчеп киттек. Хәзер анда яшибез 30 елга якын. Шуны әйтәсем килә, бер кая югалмадык, кеше булдык, авылымның, укытучыларыбызның, әти-әниләрнең Менә шул бергә эшләгән иптәшләрнең ярдәме белән һәрвакыт кеше арасында кеше булдык, әйбәт кенә яшәдек. Шуңа, конечно, аларга барысында да мине шул кешеләргә, мине белгән, мине үстерешкән кешеләргә рәхмәтем зур. Шуны бүген әйтәсем килә. Шуннан тагын, конечно, менә минем Рәфисның сүзләрен озын айтып, авылның тарихы, конечно, тоже бик зур. Мин тагын берничә сүз әйтәсем килә. Авыл алдагылар сөйләде инде ул. Озына 20 елларда, 25 елларда егермеләп семья Яңа Эшләнде авылына күчеп авыл салганнар. Шунда вот безнең Сәлимҗан бабайлар, Дәүләтҗан бабайлар, анда Рәфат абыйлар, ну күпләр, егермеләп семья бит аларны. Вәлиулла бабайлар, Вәлиулла бабайлар киткәч аларның йортында безнең әтиләр алып калганнар, без анда яшәп үстек, туып үстек шулай. Шуларга аларның балалары бүген, конечно, менә какой-то бер белое пятно дигәндәй, шул туганнарның күбесен әле белмибез без, как-то югалышканбыз. Менә шул исәптән вот анда мин белгәннәре Сәлимҗан бабай була торганы, ул анда промкомбинат председателе булып йөрде, сельсовет председателе булып эшләде. Менә аның балалары бүгенге вот республика башлыгы Рөстәм Закиевич Хамитов, ул аның Сәлимҗан бабайның внугы була инде. Бүген безнең арабызда Зәки абыйның иптәше Рәйлә апам да безнең белән бәйрәмдә катнаша. Шуңарга авыл халкы сәбри итсә, кызык булыр. Шулай туганнарны менә ул рәхмәт күп мәгълүматлар бирде. Миндә дә күп шундый мәгълүматлар байтак. Шуңа бергә үскән, бергә яшәгән ниләр, туганнар, авылдашлар һәрвакыт хәтердә. Бәйрәмнәре турында. Безнең ул һәрвакыт бәйрәм иттерергә ярата иде. Минем хәтердә Чишмә буенда октябрь, май бәйрәмнәрендә авыл халкы икешәр, өчәр көн җыелышып шунда клубларда бииләр. Мин әле хәтерлим, Шәмсениса әбинең биеп йөргәннәрен. Шәйхи абый, Сәлих абый, аяк, берсе теге турга каткан аягы белән, икенчесе бер аяк белән шунда сикереп, халыкны көлдереп, бәйрәмнәрне шулай матур итеп үткәрәләр. Аннан соң яшьләр үстеләр, вот Нәфисәләр, Лотфия Кирә апалар, Хамза абыйлар, Җәүдәтләр, менә шулай. Безнең бәйрәмнәр һәрвакыт, авыл бәйрәмнәре һәрвакыт матур, күңелле үтте. Шуңа шулар һәрвакыт безнең истә. Шул менә шуларны мин дә онытмаска чакырам. Рәхмәт. Конечно, бүген җыелган өчен, менә шундый шул бәйрәмгә чакырган өчен, менә үзегез җыелган өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз, исән булыгыз. Сүзләре өчен рәхмәт. Туган җирем, газиз җирем, Тәүге аяк баскан җирем, Намусыма тап төшермим, Яшәт әйткән җирем. Бала чакның хатирәсен Саклаучы син, туган җирем, Бар белгәнем, тик изгелек, Рәхмәт сиңа, туган җирем. Менә сезне үзебезнең бәйрәмебездә күрүебезгә без бик чиксез шатбыз. Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, тынычлык, иминлек, аяз, аяз күк йөзе, гаиләләрегезгә муллык, бәхет телибез. Адымнарыгыз ныклы һәм ышанычлы, офыкларыгыз киң булсын. Авыр, ләкин мактаулы эшләрегездә сезгә бары тик уңышлар, сабырлыклар юлдаш булсын. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Җырлап яшик туган җирдә дип исемләнгән концерт программабызны тәкъдим итәбез. Каршыма килеп кундың да, күңелне җилкендереп сайрап җибәрдең. Канатлы моңыннан җаныма ниндидер җиңеллек бөркелде. Шул кадәр нечкәлекне, гаҗәеп нәфислекне кайлардан алдың син? Әйтмәсәң дә беләм, туган җирдән әлбәттә. Сүзсез җырыңа сүзләр таба алмый, күңелем сизгәнне телем белән аңлатып бирә алмыйм. Яз кояшына, туган җир матурлыгына, аның тырыш, булдыклы хезмәтчәннәренә куанып, очына-очына җырлый бирдең. Туган авыл, аның шифалы һавасы, көмеш кебек саф сулары бер күрүдә йөрәккә дәрт өстәп, күңелләрне үстереп җибәрә торган хәтфәдәй болын кырлары, сиңа ихластан бәхет, шатлык теләүче кешеләре үзенә тартып тора. Берәүләр шәһәрдә яшәсә дә, без исә гаҗәеп гүзәл авыл табигатенең моңлы һәм сихри бишегендә туып үскән табигать балалары, җир балалары. Авыл җире бер яктан сокландыргыч табигате белән аерылгысыз урын алып торса, икенче яктан үзенең тырыш, батыр һәм чибәр уллары һәм кызлары, эш сөючән халкы белән данлыклы. Авылның өстенлеге шунда ки, Чөнки монда бөтен кешелекнең яшәү чыганагы, тормыш дәвам итүче булган икмәк җитештерелә. Каршы алыгыз, сезнең алдыгызда Айсылу Ибрагимова башкаруында Душа мой җыры. Душа мой, ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Нитүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, ой, җилләрем охшамый. Нитүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, ой, җилләрем охшамый. Ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Кайтуыңны көтеп торам, канатларга төшеп торам, ой, җилләрем охшамый. Кайтуыңны көтеп торам, канатларга төшеп торам, ой, җилләрем охшамый. Ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ой, җилләрем охшамый. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ой, җилләрем охшамый. Ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Ах, душа мой, душа мой, илдә кая душа мой. Иртеп торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, ой, җилләрем охшамый. Иртеп торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, ой, җилләрем охшамый. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ой, җилләрем охшамый. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ой, җилләрем охшамый. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам. Һей, җаный! Ой, җилләрем охшамый. Бәя бирсә шатлыкларын ишеттерер өчен туган ягы кирәк кешегә. Йөри-йөри күңеле тупасланса, тузан куса яшьлек хисенә, бер сафланып килер өчен тагын туган ягы кирәк кешегә. Яшәр өчен бетмәс көч алырга, олысына һәм дә кешегә, мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле туган ягы кирәк кешегә. Каршы алыгыз, сезнең алдыгызда уңган, тыпырдап торган егетләребез башкаруында Эх, яблочко биюе. җаныма сихәт алам. Сусавымны басар кебек туган як чишмәләре, Җилләрнең дә иң назлысы, шул яктан искәннәре. Җилләр булып очып киләм газиз туган ягыма, Җәйләремә кайтыйм әле, кышларыма, языма. Сезнең алдыгызда Элиза Садетдинова башкаруында җыр Күн итек, Казанский күн итек. Каршы алыгыз. Сабан туе минкәсеннән алып кайттым күн итек, гади итек түгел, ләкин казанский күн итек. Шул итекләрне киюгә белмим ни генә була, аякларым тыпырсынып биергә генә тора. Әй күн, күн итек. Әй күн, күн итек. Әй күн итек, күн итек, тора битәрем китә, биюче итеп үсеп казанский күн итек. Әй күн, күн итек. Әй күн, күн итек. Әй күн итек, күн итек, тора битәрем китә, биюче итеп үсеп казанский күн итек. Менә бу егетебез Әлмәт шәһәреннән кайткан юлда кузгалып яталар. Безгә матур шигырь белән бию алып кайтканнар. Аларны үткәреп җибәрәбез инде. Рәхим итеп, әйдә. Бу безнең авыл Васил абыйның оныгы Шарафутдинов Җәмил малае Баязит. Үстең инде, улым, дип, эш өйрәнсен кулың дип, әти чүкеч тоттырды, бер каракка суктырды. Суктым ике, суктым өч, дүртенчегә бетте көч. Көч беткәнен сизептер, бармакка төште чүкеч. Әти сукса нык суга, карактан да ут чыга. Каян килә мондый көч? Тылсымлы мәллә чүкеч? Менә сезнең өчен хәзер алар апасы белән Бузина Алия белән бию башкаралар.